Бу сүзләрне әйткәннән соң, Гайса шәкертләре белән Кыдрун инешенең ар ягына чыгып, шундагы бакчага керде. Гайса шәкертләре белән еш кына шунда җыелганлыктан, ул урынны аңа хыянәт итәчәк Яһүдә дә белә иде. Шуңа күрә Яһүдә гаскәри төркем һәм баш руханилар вә фарисилар җибәргән тәртип саклаучыларны үзе белән шунда алып килде. Алар үзләре белән факеллар, яктырткычлар һәм кораллар алганнар иде. Гайса исә үзе белән булачак һәр нәрсәне белеп, килгән кешеләргә таба атлап, "Кемне эзлисез?" дип сорады алардан. Алар аңа "Насаралы Гайсаны" дип җавап бирделәр. Гайса аларга "Ул мин" диде. Хыянәтче Яһүдә дә алар белән шунда тора иде. Гайса "Ул мин" дигәч, алар артка чигенеп җиргә егылдылар. Ул янә "Кемне эзлисез?" дип сорады. Алар "Насаралы Гайсаны" диделәр. Гайса аларга болай дип җавап бирде: "Мин инде сезгә ул мин дип әйттем бит. Мине эзлисез икән, минем белән булган кешеләрне чыгарып җибәрегез. Син миңа биргәннәрнең берсен дә югалтмадым" дигән сүзләр тормышка ашсын өчен ул шулай дип әйтте. Шимон Петернең кылычы бар иде. Ул аны тартып чыгарды һәм олуг руханиның хезмәтчесенә селтәнеп, аның уң колагын чабып өзде. Ул хезмәтченең исеме Мәлик иде. Әмма Гайса Петергә "Кылычыңны кынына тыгып куй. Атам биргән кәсәдән эчмәм мәллә" диде. Гаскәриләр, аларның башлыгы һәм яһүдиләрнең тәртип саклаучылары Гайсаны тотып бәйләделәр. Башта аны шул елның олуг рухании булган Каяфәснең кайнатасы Ханнас янына алып бардылар. Яһүдиләргә халык өчен бер кешенең үлүе хәерлерәк дип киңәш биргән кеше шул Каяфәс иде. Шимон Петер һәм тагын бер шәкерт Гайса артыннан бардылар. Бу шәкерт исә олуг рухани белән таныш булганга күрә, Гайса белән олуг руханиның ишек алдына керә алды. Ә Петер тышкы якта ишек артында басып калды. Аннары олуг рухани белән таныш булган теге шәкерт чыкты да, ишек саклаучы хезмәтче кызга әйтеп, Петерне эшкә алып керде. Шунда ишек саклаучы хезмәтче кыз Петердән "Син дә бу кешенең шәкерте мәллә" дип сорагач, ул "Юк" дип җавап бирде. Салкын булганлыктан хезмәтчеләр һәм тәртип саклаучылар учак ягып җылынып торалар иде. Петер дә алар белән бергә җылынып торды. Шул вакытта олуг рухани Гайсадан шәкертләре хакында һәм нәрсәләргә өйрәтүе турында сорашты. Гайса аңа "Мин дөньяга ачыктан-ачык сөйләдем. Яһүдиләр һәр вакыт җыела торган гыйбадәтханәләрдә һәм Аллаһы йортында гыйлем бирдем. Яшерен рәвештә һич нәрсә сөйләмәдем. Нигә миннән сорыйсың? Мин сөйләгәннәрне ишеткән кешеләрдән сора. Мин нәрсә сөйләгәнне алар беләләр" дип җавап бирде. Гайса шулай дигәч, аның янында торган тәртип саклаучыларның берсе, аның яңагына сугып, "Олуг руханига син шулай җавап бирәсеңме?" диде. Гайса аңа "Мин ялган сөйләгән булсам, ялган икәнен исбат ит. Дөресен сөйләгәнмен икән, нигә миңа сугасың?" дип җавап бирде.
Шул вакыт Ханнас Гайсәне бәйләнгән хәлдә олуг рухани Каяфәс янына җибәрде. Шимон Петр ишек алдында җылынып торганда, син дә аның шәкертләренең берсе түгелме дип сорадылар. Ул юк дип ваз кичте. Олуг рухани хезмәтчеләренең берсе, Петр колагын чабып үзгән кешенең туганы, аңа: "Мин сине аның белән бергә бакчада күрдем түгелме соң?" диде. Петр тагын ваз кичте. Нәкъ шул вакыт әтәч кычкырды. Каяфәс яныннан Гайсәне идарәче Пилат сараена алып килделәр. Бу хәл иртән иртүк булды. Вәкләнүләре бозылмасын дип, яһүдиләрнең башлыклары идарәче сараена кермәделәр. Чөнки Котылу бәйрәменең ризыгын ашый алмаслар иде. Шуңа күрә идарәче Пилат алар янына чыгып: "Сез бу кешене нәрсәдә гаеплисез?" дип сорады. Алар аңа: "Ул җинаятьче булмаса, аны сиңа тотып китермәгән булыр идек", дип җавап бирделәр. Пилат аларга: "Аны алып китеп, кануныгыз буенча үзегез хөкем итегез", диде. "Безгә һич кемне үтерү хокукы бирелмәгән", диделәр яһүдиләр аңа. Гайсә үзенең нинди үлем белән үләчәгенә ишарә итеп әйткән сүзләре гамәлгә ашсын өчен бу вакыйга булды. Шунда Пилат яңадан сараена керде һәм Гайсәне чакыртып, аңардан: "Син яһүдиләр патшасымы?" дип сорады. Гайсә аңа: "Син моны үзеңнән генә әйтәсеңме? Яки минем хакта сиңа башкалар сөйләдеме?" диде. "Әллә мин яһүдиме? Үз халкың, баш руханилар сине миңа тапшырды. Нәрсә эшләдең син?" дип әйтте Пилат. "Минем патшалыгым бу дөньяныкы түгел. Әгәр патшалыгым бу дөньяныкы булса, хезмәтчеләрем яһүдиләр кулына тапшырылмавым өчен көрәшкән булырлар иде. Әмма минем патшалыгым бу дөньяныкы түгел", дип җавап бирде Гайсә. "Димәк, син шулай да патша икәнсең", диде Пилат. Гайсә: "Син мине патша дип әйтәсең. Мин хакыйкать хакында шаһитлык бирү өчен тудым. Мин шуның өчен дөньяга килдем дә. Хакыйкать тарафдары булган һәр кем мине тыңлый", дип җавап бирде. "Нәрсә ул хакыйкать?" дип сорады аңардан Пилат. Шуннан соң ул яңадан яһүдиләр янына чыгып: "Мин аны гаепләрлек бер сәбәп тә күрмим", диде. "Сезнең гырыф-гадәтегез буенча, Котылу бәйрәмендә мин сезгә бер тоткынны азат итәргә тиешмен. Яһүдиләр патшасын азат итүемне телисезме?" Шунда барысы да: "Аны түгел, Барабны чыгар", дип кычкырдылар. Бараб исә юлбасар иде.